Әлмәт районының Наратлы авылында яшәүче Рузил Хафизов безнең колхоз элекке хисапчы кулында ди. Әле шушы көннәрдә генә ул хисапчының машина, трактор паркын үзенеке итүен белгән һәм кем аңа бу хокукны бирде ди борчылып. Әле бу гына түгел, ул бөтен колхозның зерноток складларын, машина, трактор паркта бөтен техниканы үзенә күчереп шул зерноток нене участогына үзенеке итеп личный собственностька оформить иткән. Менә бу торакларны ул фермер булгачтан үзенә алган иде арендага. Менә хәзер бу торакларда тулымарлар иде. Менә тораклар ничек җимерек хәлдә. Монда бер мал да юк хәзер. Бөтенләй аларны суеп сатып бетерделәр. Сәяхәтебезне дәвам итәбез. Һәм без менә әлеке хисапчы Альбина апа Фаттахованы эзләп таптык. Һәм инде ул үзенең фикерләрен дә безнең газетага җиткерде. Мин дружбада укып бетереп кайтканнан соң, дружбада хисапчы һәм экономист, баш хисапчы булып эшләдем. Аннан соң управлениедә эшләдем. Һәм шуннан соң 2004 елны дружбага кайттым. Без 3 фермер итеп бүлендек. Гилязетдинов Раиз Рашитович ул алды теге бригаданы һәм фирманы комплексларына, бөтенесен ана ул фирмаларына. Мин алдым ирекле җирләре, менә Дуңгыз фирмасын, тракторный парк һәм зернотокны минем пайщикларга бүленеп бирелде. Нигә Хәләф Закирҗанич алды иске фирманың теге зданияларын, буш зданияларын алды. Шулай иттереп җирләрне, пайларны бүлеп, договор төзеп эшли башладык. Әгәр дә договор төзеп эшли башлаган икән, бит инде сез генә түгел хуҗа. Нигә менә сезнең өстән генә һәр вакыт шикаят язалар? Мин һәр вакыт кешенекен алмадым, үземнекен бирмәдем. Һәр вакыт дөрес юлдан бардым. Аллаһ Тәгалә мине һәр вакыт яклап килде. Һәм хәзер дә бөтенесен миңа кем каршы яза, бөтенесен Аллаһ Тәгаләгә тапшырам. И шулай иттереп эшлим.